Исәнмесез? Исәнмесез балалар, исәнмесез. Мәккадис Астафина бүгін янгын сөндірушілерні шатланып қаршы алды. Олар йортқа махсус жайланма урнаштырырга келген. Оның ничек эшләвен дә аңлаталар. Оны бит рекламировать итәләр. Шул вакытта карыйм да мин әйтәм, моны да безгә дә куйсалар ярар дип. Теге яна башлый да сикереп тора ди. Рекламировать итүчене. Менә мин әйтәм, бик кирәкле, бик кирәкле. Заряды сапланғаштан, ол енді сигнал бере башлый сезгә. Батареяны ауыштыра жерне, әлләнегә бер пип-пип шийный башлый. Сабировлар икесе дә пенсияда, малайлары белән торалар, ләкин егет гел эштә, өлкәннәр өйдә үзләре генә кала. Янгын сөндерүчеләр аларга эш җайланма урнаштырды. Бек кирәк нәрсә бу. Бу кеше өчен менә дигән. Бу кеше өчен кайгырту була. Бек яхшы нәрсә бу. Татар ширкене авылында 38 хуҗалык исәпләнә. Бүген шуның 28-не янгынны кисәтүче җайланма урнаштырылды. Алар бүлмә санына карап, кемгәдер 2, кемгәдер 3 урнаштырыла. Икесенә урнаштырган инде. Элек программа буенча калган ишесенә дә урнаштырга җыенган идек. Рәхмәт Рафис Җәүдәтшка, авылга, һәрбер җыртка шушындый аппаратуралар урнаштырган өчен. Янгынны кисәтүче җайланмалар республика программасы буенча 2016 елдан куела. Аны социаль яклауга мохтаҗ кешеләргә, ветераннарга, өлкәннәргә, инвалидларга һәм күп балалы гаиләләргә бушлай урнаштыралар. Апас районының 5 авылындагы һәр йортка кую республиканың гадәттән тыш хәлләр министры Рафис Хәбибуллин тәкъдиме була. Ул үзе шушы яктан Татар ширкене авылында туган. Шушы Хәбибуллиннар гаиләсеннән иганәчелек эшләнгән 800-дән артык апаячат ул безнең ялгыз яшәүчеләргә генә мохтаҗларга гына түгел, әлбәттә, гади гаиләләргә дә ярдәм итеп аларга да шушлай ук урнаштырылды. Районда моңарчы куелган җайланмалар кеше гомерен саклап калган инде. Күп балалы гаиләгә куйган шушы извещательләрне. Балалар инде кайсылары мәктәптә, кайсы детсадта була, әниләре ипи пешерә башлый, шул духовканы кабыза. Хәтерләмим, нәрсәдер җитми, китә кибеткә. Шушы вакытта инде үтеп бара торган күрше хатын шушы махсус җайланманың тавышын ишетеп, ул инде эшнең нәрсә икәнен аңлап пожарларны чакыра. Ел башыннан республикада янгынны кисәтүче җайланма 55 кешенең гомерен саклап калырга ярдәм итте. Шуның 17се балалар. Әле 1 айлык кына Пановка авылында янгыннан 60 яшьлек ирне коткардылар. Ул инсульттан соң өйдән үзе генә чыга алмаган. Алексеевский районы Зур Алан авылында 14 яшьлек Иван Павлинов 3 бер туган энесен коткарган иде. Апас районыннан Шулпан Касымова, Олег Мельников, Яңа гасыр каналы.